Мәктәптә туган тел фәне Россия халкы теле дип аталачак. Мондый тәкъдим белән президент киңәшчесе Елена Ямпольская чыгыш ясады. Аның сүзләренә караганда, рус теле илнең барлык гражданнары өчен туган тел булып тора. Моннан тыш, Россия Мәгариф министрлыгы башлыгы Сергей Кравцов буйрыгы буенча 1 сентябрьдән туган тел һәм туган телдә әдәби уку фәннәре булган барлык мәктәпләрдә 1 сыйныфта аларны укыту күләме кими. Атнага 2 сәгатьтән 1 сәгатькә кадәр. Татарстан парламентының соңгы утырышында республика депутатлары мәгариф стандартларындагы үзгәрешләргә җавап бирделәр. Алар бу мәсьәләне игътибарсыз калдырмаячакларын һәм мәгариф министрлыгына үз каршылыкларын юлаячакларын вәгъдә иттеләр. Татарстан Дәүләт Советы депутаты Илшат Әминов сүзләренчә, туган тел төшенчесен кире кагып, аны Россия халыклары теле төшенчесенә алыштыра торган яңа байракны Конституция судында тикшерергә кирәк, чөнки ул законсыз кабул ителгән. Ул шулай ук туган телне өйрәнү өчен 2 сәгатьтә аз, 1 сәгать эчендә балаларны нәрсәгә дә булса өйрәтеп булмый дип билгеләп үтте. Складываются непонятные тенденции некоторых федеральных органов власти принимать подобные судьбоносные законы, не советуясь с регионами, не обсуждая их с регионами. Почему? Чего мы боимся? Всенародного обсуждения, поправок, которые внесут, в том числе и Госсовет Татарстана. Вот эти вопросы вызывают у многих депутатов справедливые волнения и справедливые непонимание, почему так происходит, почему эти законы пытаются принять келейно, тайно, без широкого обсуждения. Канундагы мондый үзгәрешләр татарларга гына түгел, күрше башкортларга, мариларга, удмуртларга һәм Россиянең дистәләгән башка халыкларына да кагылачак. Бүген безнең илдә 190ннан артык төрле халык яши һәм Россиядә яшәүче һәркем Конституция нигезендә туган телен өйрәнергә хокуклы. Моны Дәүләт Советы депутатлары да ассызыклады. Ә сез мәгариф өлкәсендәге үзгәрешләргә ничек карыйсыз? Комментарийларда языгыз.